Бер кеше генә әйт инде безгә, кем белән язмас идең? Кем белән язмас идем? Кем синең вайбыңа туры килми? Ошамый түгел, вайбыңа туры килми. Әйдә, шулай дип. Ришат Төхвәтуллин, мәсәлән. Тавышы аркасындамы, яки аның сәхнәдә үз тотышы буенчамы, яки җырлар язуы буенчамы? Белмим инде даже. Андый кешеләр бар микән? Мәсәлән, Руслан Кирамутдинов белән яздырмас идем. Син карамадым дидең. Нәрсәне? Эльмира Нагимов белән карамадым дидең. Нәрсәне карамадым? Безнең шоуны. Так, юк, Караган карамадым. булып чыгасың бит. Эльмира безгә килде дә шулай дип Нәрсәне? әйтте. Кем белән эшләмәс идең дип миннән сорадым. Ул әйтте, Руслан белән инде ди. Ну, мин честно, сейчас чисто прикольнулся, на самом Димәк, деле. Юк, сезнең- менә юк, сезнең мин вайб дөрес- туры килә. Дөресен, дөресен әйткәндә, ни, теге ничек әйтергә, что-то, не знаю даже.